Шәһәр мәдәният сарайының кече залына җыелучылар алдында үз чыгышын Адель Юнусович соннардан башлады. Фән исбатлавынча, кешенең сәламәт булуының 10% гына медицинага бәйле, калганы аның яшәү рәвешеннән, генетикадан һәм башка сәбәпләрдән тора. Статистика буенча хатын-кызлар ир-атларга караганда озаграк яши. Бездә бу яшь аермасы 17 ел тәшкил итә. Иртә үлүче кичле затларның күбесе югары кан басымы аркасында килеп чыккан авырулардан якты дөнья белән хушлаша. Артериаль гипертензия диагнозы кеше гомерен кыскартучы төп факторларның берсе дип белдерде министр. Указами президента обозначено снижение смертности. Мы совершенно четко, слаженно должны работать, выполнять те поставленные задачи, которые сегодня есть. А задачи поставлены очень серьезно. Бит һәр участокта мондый авырулар белән участок табиблары һәм фельдшерлар көрәшә ала. Ягъни дәваланырга теләмәгән, узар әле дип йөрүчеләрне сәламәтлекләренә җитди карарга күндерергә булдыра. Россия Федерациясе президенты тарафыннан 2015 елны йөрәк кан тамырлары авырулары елы итеп игълан ителүе әлеге авыруга игътибарны арттыруны күздә тота да инде. Ашыкларга, билгеләргә һәм дәвалануның нәтиҗәсен бәяләргә. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры Адель Вафин белдерүенчә, медицина хезмәткәрләренең эше шундый алгоритм буенча алып барылырга тиеш. Элек авыруны ачыклау һәм тиешле дәвалану курсын билгеләү генә кирәк булса, хәзер дәвалануның нәтиҗәсенә җитди игътибар биреләчәк. Бер сүз белән әйткәндә, халыкка иң якын булган участок табиблары һәм фельдшерлар авыру вакытында даруларны кабул итәме, барлык язылган процедураларга йөриме икәнен тикшереп торырга тиеш. Бары шул чакта гына үлүчеләр санын киметеп булачак дип белдерде сәламәтлек саклау министры. Моннан тыш Адель Юнусович үз чыгышында диспансерлаштыру һәм медицина хезмәткәрләренең квалификациясын күтәрү мәсьәләләренә дә тукталды.